Отнаның төп вакыйгаларын барлар вакыт эфирдә әлмәт хәбәрләре студиядә Гүлназ Гизатуллинам исәмсез бүгенге программада. Әти, әниләр дә, нәниләр дә шат. Әлмәттә күптән көтелгән балалар бакчалары эшли башлады. Ясли төркемнәре белән. Өлкәннәр кебек олпат, яшьләр кебек кыю тәвәккәл. Әлмәт татар дәүләт драма театры 75 еллык юбилеен билгеләп үтте. Әсәрләре кабатланмас, бүләге дәрәҗәле. Татнефть Хәйрия фондының рухият программасы гамәлгә куйган Сожда Сулейманов исемендәге премия үз ияләрен тапты. Әти, әниләр дә, нәниләр дә шат. Ниһаят, Әлмәттә күптән көтелгән балалар бакчалары эшли башлады. Ясли төркемнәре белән. Икесе дә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов теләкләшлеге белән демография милли проекты кысаларында софка кертелде. 6-нчы балалар үсеше үзәге 200 урынга исәпләнгән. 12 төркемнең икесе яш ярымнан 2, 8-е 3 яшкә кадәргеләр. Тагын икесе төрле яшьтәгеләр һәм логобет өчен тәгаенләнгән. Аңа гына хас үзенчәлеге дә бар. Жарып китсага йөрүчеләргә белем һәм тәрбия инженерлык юнәлешендә биреләчәк. Бакчада музыка, физкультура заллары, психологик бушану кабинеты каралган. Учреждение территориясында 12 уен мәйданчыгы, 1 спорт мәйданчыгы ясалган. Үзәк заманча уен җиһазлары белән тәэмин ителгән. Нәниләр белән 30 укытучы тәрбияче шөгыльләнәчәк. Шушы көннәрдә бакча кунаклар кабул итте. Район башлыгы Тимур Нагуманов, яшьләр эшләре буенча министр Дамир Фәттахов, Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Гобайдуллин, Дәүләт советы депутаты Марат Галиев үзәк эшчәнлегенә югары бәя бирде. Тынышлык урамында урнашкан 8-нче балалар үсеше үзәге дә 220 урынга исәпләнгән. Заманча тәрбия һәм белем бирү өчен биредә дә барлык шартлар да бар. Бакча, уен һәм шөгыльләр өчен кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Бүлмәләр якты, иркен, спорт залда тренажерлар да урнаштырылган. Киләчәктә үзәкне полилингваль итү планлаштырыла дип белдердем. Аның мөдире Надежда Салмина: "Сабыйлар 3 телне, инглизчә, русча һәм татарчаны өйрәнәчәк. Кызыклы бер факт та бар. Бакчага йөрүчеләр арасында 12 экзак бала исәпләнә. Тизрәк, югарырак, көчлерәк әлеге шигар белән Әлмәттә капиталь ремонттан соң Олимпия резервындагы спорт мәктәбе ачылды. 63-нче елда ук төзелгән бина хәзер тонырлык түгел. Стеналар, идән түшәмнәр яңартылган, спорт заллары, коммуникациялар башка. Ремонт эшләренә Татарстан президенты күрсәтмәсе белән республика бюджетыннан 84 миллион сумга якын акча бүленгән. Нефтьчеләрнең дә өлеше зур. Алар территорияны төзекләндерүгә акча юнәлдергән. Мәктәп заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән, тренажер заллары, тозлы бүлмә, медпункты да бар. Бүген биредә төрле яшьтәге 1500-гә якын бала грек-рим, ирекле, милли көрәш, кикбоксинг, спорт гимнастикасы, акробатика һәм йөзү белән шөгыльләнә. Спортчыларның әзерлек дәрәҗәсе югары. Алар тарафыннан ел башыннан 200-дән артык медаль яуланган. Өлкәннәр кебек олпат, зирәк, яшьләр кебек кыю тәвәккәл, яңалыкларга ачык. Әлмәт татар дәүләт драма театры 75 еллык юбилеен билгеләп үтте. Ул илебез өчен авыр елларда барлыкка килә. 44-нче елдан сугыш чорында әнә шулай халыкның рухын күтәрә, яшәргә көч бирә алар. 75 ел дәвамында театр тарихи үсештә. Республикада гына түгел, Россия күләмендә дә даны бар. Чит илләргә юл ярып, дөнья күләм билгеле режиссер тәнкыйтьчеләрне таң калдырды. Алтын битлек Россия милли театры премиясе номинанты да булдылар. Гореф адәтләргә генә ябышып ятмышым, кыю адымнарга сәләтле коллектив, өлкән буын артистлар тәҗрибәсенә таянам, яшьләр кеше белән алга барам. Әлмәт театры шәһәрнең визит карточкасы дип атады аны район башлыгы Тимур Нагуманов. Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов театрны Татарстанның асыл ташына тиңләде. Театр сәхнә, ул искиткеч зур әһәмиятле роль уйный тәрбия өчен. Ул тормыш тәрбиясе. Инде тормыш үзе дә сәхнә бит, ул зур сәхнә, гамәли сәхнә. Юбилей тантанасы котлаулар, бүләкләүләр белән үрлеп барды. Театр коллективы Россия президентының рәхмәтенә лайык булды. Римма Гайсина белән Фазыл Насибуллинга Татарстанның ат казанган исемнәре бирелде. Бу көнне барлыгы 31 кеше төрле дәрәҗәдәге бүләкләргә ия булды. Бүләкнең иң саулысын Татнефть компаниясыннан сәхнәне яңартуган нефтьчеләр 86 миллион сум акча бүлеп бирә. Юбилей кичәсе спектакльләрдән үзекләр, музыкаль күчтәнәчләр, башка театр әһелләре чыгышлары белән дә истә калды. Көчле алкышлар бәйрәм дәвамында тынмады. Халык таләбе белән җир шарына дөньяга туган театр халыкка кирәклеге белән хезмәт итә,
һәм аның бүгенде миссиясы шул. Юбилей кичәсе күтәренке рухта тәмамланды. Алкышлар бию белән тамашачысын зурлап узаткан театр коллективы үзенең кабатланмас көчле булуын тагын бер кат дәлилләде. Әсәрләре кабатланмас бүләге дәрәҗәле Татнефть Хәйрия фондының рухият программасы гамәлгә куйган Сожда Сәйманова исемендәге премия быел 14-нче тапкыр тапшырылды. Әлеге бүләк Нефтчеләр һәм Татарстан Язучылар Берлеге тарафыннан 2006 елда булдырыла. Шушы дәвер эчендә барлыгы 40-ка якын язучы һәм шагыйр лауреат булып таныла. 30-дан артык кызыксындыру премиясе тапшырыла. Йөзләп студент стипендияга лаек була. Шәһәрбездә Сожда Сәйманова һәйкәле аның исемендәге китапхана һәр ел сайын күзен кунаклар кабул итә. Туган көне уңайыннан шагыйрәне искә алырга бирегә бөтен республикадан иҗат әһелләре җыела. Быел Казахстаннан килүчеләр дә бар иде. Шигърият бәйрәме әдәби музыкаль кише белән драмтеатрда дәвам итте. Казанда Тукай әйкәлеендә республиканың шигър бәйрәме. Һәм көз көне Саҗида Сәлимәнова һәйкәлеендә біздің күнеятіншілышта шығыры бәйәм онда болады. Быйыл Сожда Сәйманова есімендегі әдәби премияға Қазаннан Фәузия Галиуллина, Леногорскидан Рәмзия Габделхакова, Қазақстаннан Тауфик Каримов лайық болды. Қызықсындыру премиялары Олабуғадан Лира Уәлидиге, Сорманнан Рухия Ахунжановаға, Қазаннан Александр Авакумовқа берілді. Әдәбиет өлкәсінде өзләрін көрсәтті алған 10 студент Сожда Сәйманова есімендегі стипендия білән белгіленді. Олар орасында Әлмәт политехникумы һәм Агни студентлары да бар. Шығыриятты білен татар халқының көңілінде қалмаса, кішіге мұнды бейремнер йоса болмай деп белгіледім. Татарстан Язушылар Бірлігі рейсі Данил Салихов һәм нефтчілерге әлігі премияны дауамлы итулері үшін рәхметін білдірдім. Оның фикрін Сожда Сәймановының улы Әнуар Маликовта қуатледім. Біргіне нефт компаниясында да ижат әхілдерін ұқушы ештеріні қуатлеуші программы йоқтат нефт бүйінәлште бірден бір дейді ол. Нинди халык бәйрәме дуслыкны гәүдәләндерә? Халык исәбен алу кайчанга планлаштырылган? Әлмәтләргә әлеге һәм башка сорауларга җавап бирергә туры килде. Зур этнографик диктант кысаларында акция Әлмәттә 4-нче тапкыр узды. Бу ел диктантны 2 мәйданчыкта яздылар. Яшьләр үзәгендә һәм Сәүдә икътисад техникумында. Әлеге чара халыкның этнографик грамоталылыгы дәрәҗәсен, Россиядә яшәүче халыклары турында белемнәрен бәйләргә мөмкинлек бирә. Мәйданчык мәктәп сыйныфын хәтерләтә. Укучылар гына төрле яшьтә, төрле өлкә кешеләре, мәдәният халыкларының традицияләре, тарихлары турындагы сораулар барлыгы 31-нче шәһәргә туры килде аларга. 20 сорау федераль, 10-сы төбәккә кагылышлы. Җаваплар бирү өчен билгеләнгән вакыт та шикле. Мәктәптәге кебек 45 минут эчендә диктант язучылар өлгерергә тиеш. Теләп тә катнаштылар, җавапларын язарга да өлгерделәр. Узган ел 100-дән артык кеше белемен сынап караган булса, быел 120-дән артык әлмәтле диктант язды. Зур этнографик диктантта илебезнең 85 төбәге катнашкан, язма эштең нәтиҗәләре аның рәсми сайтына 12 декабрьдан соң урнаштырылачак. Кеше зур татар ауылы бүгін Нефтчеләр башқаласы. 3 ноябрьдә Әлмәтләр шәһәренең туған көнін белгіләп ұздым. Жыр биюләр, күңіл ашу шаралары білән. Ленин майданы күнінің салқын болуына да қорамастан, иртәннән үк жанланды. Ижат коллективлары сәхне тұттым. Үлкенлер һәм балалар үшін ұйыштырылған ойыннар гүрләп ұздым. Мұннан тыш бәйрәмдә ижади мастер-класслар да ұйыштырылды. Зур шатыр ішінде рәсімлер түсірділәр, қол эшләнмәләре ясадылар. Сый Нигъмәттән молдан идем, чараға килүчеләр самауырда қайнатылған. Қойнар шей, тәмлі ризықлар білен сыйланды. Бұшылай құлау білен да қонақ еттілер. Туған күн бәйрәмі көңілді һәм матур ұзды. Укучылар күзгі каникуллар шурында фән бәйрәмендә катнашты. Әлмәттә КФУ-ның фәнни десантын агарту акциясе үтте. Ул Казан федераль университетының 215 еллыгына багышлана. Чара республика буенча 29 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Фәнни десант лекция, интерактивлар, мастер-классларны үз ишенә ала. 700-дән артык әлмәтле квестта Кытай мәдәнияте буенча мастер-класста катнашты. Булачак һөнәрләре турында сорауларга җавап алды. Әлмәт фәнни десант маршрутында 3-нче шәһәр иде, барлыгы 18 шәһәрне колачлаячак. Бүгенге менә шулар яңа атна яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Киләсе атнада очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.